Район үдәкмәстендә Коръәнде яттан уку район конкурсы булып узды. Бұл конкурс районда ел хайын үткәрелеп килә. Сараның төп максаты дингә һөю уяту, изге китапты яхшырак өйрәнү, балаларды дин аша әхлакка, тәртипкә өйрәтү, диндәштәр менән аралашу мөмкинлеге ләти оештыручылар. Бunda инде нинди ният менән без эшләйбез, балаларның һәм шулай өлкәннәрнең Коръәнгә карата мөнәсәбәте үзгәрһен, кемнәр ятлаганнар, ятлаганнарын онытмаһын, кабатлап торганнар өчен һәм дә башка Коръән укырга өйрәнүчеләр күбәйһен, теләкләре артһын өчен эшләйбез. Бу 3-4 номинациялар үтә, шулай ук балалар, урта, олылар һәм дә ир-атлар арасында. Шулай ук балалар арасында ла һәм хатын-кызлар арасында ла номинациялар 3 төргә бүленә. Әдрәк белүчеләр төркем бүленәләр инде һәм уртаса гыйлемлеләр һәм күбрәк Коръәнде ятлаганнар арасында үткәреләсәк. Сынап та Коръән был Аллаһ Тәгаләнең шул тиклем изге һүзе, моны безгә өйрәнергә кирәк, ятларга кирәк һәм кыямәт көнендә нитикле кешенең дәрәҗәһе, нитиклем Коръән белә икән, күпме укый ала икән, шуңган соң дәрәҗәһе артасак. Шуның өчен безгә һәммәбезгә лә тырышырга кирәк һәм ата-әсәйләр үзләре өйрәнеп, Коръән укырга өйрәнеп һәм шулай ук балаларын да үзләрен өйрәтергә тиешләр. Чөнки бу дөнья менән генә безнең яшәешебез бетмәй, безнең инде Аллаһ Тәгалә алдына барырга тиешбез, җавап бирергә тиешбез. Шуңа Коръән Кәрим ул безнең яшәешебез, яшәргә өйрәткән китап. Шуның өчен без аны бүген өйрәнергә, шулай ук гарәпчәһендә ятлаудан тыш, шулай ук тәфсирендә өйрәнергә тиешбез. Димәк, анда нимә дип язылган, нинди законнар язылган, без аны белергә, аңларга һәм шуның буенча яшәргә тиешбез. Иманлы ердә бәрәкәт тә, татулык та бар тиләр. Без дә иманлы булайык.